Hayırlı irte, ilning tüp телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Республикада коронавируска каршы вакцина ясау дәвам итә. Чаллыдагы зур предприятиеләрдә прививканы эш урыннарында ясыйлар. Республикада диспансерлаштыруга кабат игътибар артты. Районнарда күчмә мобиль поликлиникалар эше киң җәелдерелде. Сокланырлык талант. Бүген танылган хореограф, педагог Нинель Юлтыеваның тууына 95 ел. Быел Татарстан мәктәпләрендә парламент дәресләре, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлап уздырыла. Парламент дәресләрен үткәрү үзе бер күркәм традициягә әйләнде. Проект Дәүләт Советы Мәгариф һәм фән министрлыгы Мәгарифне үстерү институты тарафыннан 2009 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Парламент дәресләре Татарстанның барлык мәктәпләрендә дә 15 февральдән 20-сенә кадәр үткәрелә. Методик бүлек җитәкчеләре һәм укытучылар белән очрашу 9 февральда узар дип көтелә. Республикада диспансерлаштыруга кабат игътибар артты. Пандемия сәбәпле беренчел караулар туктатылды. Мобиль поликлиникалар ярдәмгә килде. Алар республиканың барлык районнарында да йөри. Бу көннәрдә сәламәтлек автопоезды Зәй районында да эшли. Халыкны Зәй районы үзәк хастаханәсе белгечләре карый, кан басымын, температураны үлчиләр, анализ алалар. Күчмә бригада пациентларга бик уңайлы. Быел мондый мобиль поликлиникалар Зәй районының 9 авылында эшли. Мобиль поликлиника 2 апрельгә кадәр эшләргә җыена. Яңа Шишмә районында да табибларның күчмә бригадасы эшли, белгечләр төрле авыруларны дәвалау, авыруларны булдырмый калу буенча киңәшләр бирә. Белгечләрнең төп максаты кече яшьтәге каты авыру балаларны тикшереп, диагноз кую, аларны дәвалауга медицина учреждениеләренә юллама бирү. Элегрәк табибка эләгү өчен шәһәргә барырга туры килә иде. Хәзер Сила в Дети хәйрия фонды ярдәмендә авыру балаларга булышу мөмкинлеге туды. Мондый мобиль ярдәм республиканың башка районнарында да күрсәтелә. Үзенчәлекле баласы булган гаиләләргә 500-дән артык консультация бирү күздә тотыла. Буа районының Вольнистан авылында күп функциялы үзәк ачылуы зур бәйрәмгә әйләнде. Биредә бер төбә астына башлангыч мәктәп, балалар бакчасы, мәдәният йорты, китапханә, почта бүлекчәсе, фельдшер-акушерлык пункты урнашкан. Авыл халкы аеруча яңа медпункт өчен сөенде. Бина жылы булгач, иске киемне салсаң да була дип шаярта Рифкат Сәләхетдинов. Кан басымы уйнау сәбәпле пенсионерга медицина ярдәме сорап еш мөрәҗәгать итәргә туры килә. Хәзер бу бернинди уңайсызлыклар да тудырмый, чөнки яңа бинада кешеләр уңайлыгы өчен барысы да эшләнгән. Условия начар иде, кечкенә медпункт иде, иске бинада, шунда инде ништен шунда эшләделәр. Һәр вакытта бездә медсестралар булып тордылар инде, кытлык булмады бер качанда. Электә эшләгәннәрдә, хәзердә бик начар формада инде, хәзер бөтен нәрсә бар. Конечно, условия были нехорошие. Во-первых, Элек медпункт бинасы салкын иде. Килгән авыруларга да, эшләүче шәфкать туташларына да уңайсыз иде. Хәзер исә барлык шартларда бар. Моңа бик сөенәбез. Улларны хәзер кабинетта ук юарга була, шунда ук киптергеч тә бар. Иң мөһиме су алырга, колонкага барырга кирәкми. Элек ФАП мөдире Венера Җәләлетдинованың һәр эш көне нәкъ менә чиләк белән су ташудан башланган. леккәгә шәтергән условиялар бик каты начар иде. Су юк иде, бер нәрсә юк иде, эшләргә бернинди условия юк иде. Хәзер менә МФЦ ясадылар. Бер здание астында 5 төрле эшләп килә, клуб, почта, садик, мәктәп, ФАП. Аллага шөкер бүгенгә су кергән, канализациясе бар, эшләргә бөтен условия бар. Якындагы даруханә Вольнистан авылыннан 45 чакрым ераклыкта урнашкан. Кирәкле дарулар артыннан авыл халкы җирле ФАПка килә. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары.
Нурлатта туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында беренче концерт узды. Сәхнәдә районда яшәүче төрле милләт вәкилләре чыгыш ясады. Күп милләтле Нурлат халкы мәдәнияте белән танышу мәдәният сарае фойесыннан башланды. Анда халык иҗаты сувенирлары күргәзмәсе оештырылган иде. Быел районда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлап 150гә якын чара үткәрү планлаштырыла. Республиканың иң өлкән югары уку йорты студентларны индивидуаль юнәлеш буенча укыта. Казан федераль университетының Алабуга институтында абитуриентларны кабул итүнең һәм укытучыларны әзерләүнең яңа моделен тәкъдим иттеләр. Матбугат туры барышында әлеге яңалыкның нечкәлекләре дә ачыкланды. Югары уку йортларына кабул итү турындагы яңа закон сынаулар исемлеген тамырдан үзгәртте. Нигездә бу булачак студентлар өчен бердәм дәүләт имтиханын сайлап алуга кагыла. Әйтик, Алабуга институтына педагогик белем юнәлеше буенча укырга кергә теләүчеләргә 2 мәҗбүри фән – рус теле һәм җәмгыять белеме. Шулай ук сайлау өчен тәкъдим ителгән 9 фәннең берсен тапшырырга кирәк. Беренче курстан соң студент икенче профильне сайлый. Студент поступает на первый курс, выбирает первый профиль математику. Студент беренче курска укырга кергәндә математиканы сайласа, беренче курс дәвамында тагын 3 профильне сайлау мөмкинлеге бирелә. Булар физика, информатика, технология. Ул физика яки технология укытучысы була ала. Быел университетның Алабуга институтында 106 бюджет урыны арткан. В этом году по направлению прикладная информатика бюджетные места увеличились в 2 раза, их стало 9. Быел гамәли информатика юнәлеше буенча бюджет урыннары 2 тапкыр артты. Барлыгы 97 кеше булды. Беренче тапкыр бюджет урыннары икътисад, лингвистика юнәлешләре буенча барлыкка килде. Телләр буенча без 2 профильле педагогик белем бирәбез. Инглиз һәм алман телләрен сайлау мөмкинлеге бар. Булачак педагоглар университетның Алабуга институты каршында оештырылган университет мәктәбе базасында практика уза. Бирдә укытучы ассистенты проекты гамәлдә. Студентлар ел дәвамында үз фәннәре буенча дәресләр, шулай ук түгәрәкләр алып бара. Ания Габадуллина, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Янмаган газ өчен түлиләр. Түбәнкама шәһәренең Вахитов проспектындагы 15нче йортта яшәүчеләргә 4 ел элек төптән аерылган газ өчен түләү килә. Шунсын да әйтергә кирәк, тулай торактагылар үз бүлмәләрендә электр плитәсендә пешерә. Йортта яшәүчеләр ай саен 70 сум түләп турдан арыган. Шәһәрнең идарәче компаниясе нәрсә ди? Хәбәрчебез Рушания Сибатова кысасында. 70 сум 68 тиен. Минзилә Мохторова ой сайын килгән квитанциягә карый да шакката. Кулланмаган газ өчен сумма килә дә килә. Югыйсә, хатын-кыз 2016 елда әлеге бүлмәне сатып алганда, гомум кухняда газ инде булмаган. Түләргә кирәк диелгән, но түләп барам инде мин аны. Ну, түлисе килмей, жугай бергән ишек түлисе килсен. Идарәче компаниягә гаризалар язу әлегә нәтиҗә бирмәгән. Әйтергә кирәк, булмаган газ өчен башка катта яшәүчеләр дә түли икән. Югыйсә, анда да плитәне инде күптән аерып куйганнар. 5 ел элек безнең газ плитәсен отключать иттеләр инде, сүндерделәр. Газ плитәсе китереп куймадылар киредән. И шуннан соң без инде өйдә электрический плитка белән пешерәбез. Газ заглушка куеп киттеләр. Акча түлисез. Акча түлибез инде да, потому что официально, как безгә объяснить, аңлаттылар. Официально дом газдан отключать ителмәгән. Минзилә Пахаманың күршеләре булмаган газ өчен 5 ел дәвамында ай саен 70 сум акча түләп торганнар. Барысын бергә кушсаң 4000-нән артык сумма чыга. Әлеге сумма әле бер хуҗага гына туры килә. Хатын-кызлар белдерә, бу дөрес түгел. Түләмәсәң әҗә җыелыр дип борчылалар. Яшәгән йортлары 17нче торак коммуналь хуҗалыгы предприятиесенә карый. Газ плитәләренең булмаулары турында идарәче компания вәкилләре бездән генә белделәр. Моңа кадәр йорт башка идарәче компаниягә караган булган. Коммуналчылар бу проблеманың асылына төшәргә сүз бирделәр һәм тулай торак яшәүчеләрен үзләрендә көтеп калалар. Без вакыйгалар барышын күзәтеп барачакбыз. Рушния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар.
Узган ел Югары Ыслан районының Ямбулат авылы интернетка тоташты яңа балалар һәм спорт майданчыклары барлыкка килде. Җирле хакимият һәм инвесторның үзара файдалы хезмәттәшлеге турында гражданнар җыенында сөйләштеләр. Алда торган бурычларны хәл итү юллары турында да фикер алыштылар. Ямбулат авылында Захаровларның гыйбрәтле язмышын һәркем белә. 3 кешедән торган гаиләдән ата кеше генә исән, хатыны, улы шикле спиртлы эчемлектән агуланып үлгәннәр. Эчемлекне авылга тәләпне теләсә кайсы вакытында читтән бурычка китерәләр. Тик авыл кешеләре генә ялган хәмер сатучы турында сөйләргә ашыкмады. Ну, я не могу сказать. Ну, пьют, берут где-то. Ну, я как могу сказать именно, что там берут. Шулай да, без алкоголь сату урынын күрсәтә алырлык кешеләрне очраттык. Тик менә хуҗалар гына барысын да кире какты. Бу хәл турында беренче кат ишетәләр имеш. Ә законсыз сәүдә авылдагы бердән-бер предприятие Зара агрофирмасы эшчәнлегенә тискәре йогынты ясый. Авылда яшәүче 300 кешенең эшесе шикле хәмер сата. Желающие есть. Забирай паспорта. Теләүчеләр бар. Аларга хезмәт хакларын алганчы паспортларын биреп торып, самагунны әҗәткә саталар. Аннары инде хезмәт хакларыннан түлиләр. Авыл халкын мондый сатучылар белән көрәшергә чакырдылар. Бу хакта авыл активы белән узган җыелышта 2020 елга имай асаганда сөйләделәр. Ямбулатта бер ел эчендә күп нәрсә үзгәргән. Авылга интернет кергән, балалар һәм спорт мәйданчыгы төзелгән. Сугыш чоры балаларын бүләкләгәннәр. Буларның барысы да муниципалитет һәм инвесторның уртак эше нәтиҗәсе. Дорога. Была без дороги. Юл салынды. Бу авыл халкы файдасына. Дәүләт программасы буенча күп объект торакта төзелде. 2020 елдагы нәтиҗәле хезмәттәшлек бу елда дәвам итә. Ямбулат авылында Бекватан сугышында катнашкан солдатларга яңа һәйкәл төзелә. Биредә ветераннарның, авылдашлары, Советлар Союзы герое Василий Коноваловның якты истәлеген саклыйлар. Ул 16 дошман танкын яндырган. Яңа үткәреш төзергә ниятлиләр. Нужна вода, потому что население растет. Су кирәк, чөнки халык арта, ә су җитми. Безгә монда яңгын чәчсе дә бик кирәк. Авыл халкы һәм Зара агрофирмасы җитәкчелеге бу мәсьәләне хәл итү буенча фикер алыша инде. Әлегә су резервуары өчен җылытыла торган ангар төзергә җыеналар. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Республикада коронавируска каршы вакцина ясау дәвам итә. Чаллыдагы зур предприятиеләр, шул исәптән КАМАЗ заводында да прививканы эш урыннарында ясату оештырылды. Тулырак киләсе репортажда. Эш темпы туктап калмасын өчен КАМАЗда эшләүчеләргә коронавирустан прививканы заводта ук ясыйлар. Вакцинациягә 3500-дән артык хезмәткәр язылган. Иншалла шәһәр сәламәтлек саклау идарәсе белән килешү нигезендә предприятиягә ковидтан 2000 доза вакцина бирелә. Шәһәр поликлиникаларыннан килгән фельдшерлар прививка ясый. Медпунктлар вакцинаны 18 градус талкында сакларга мөмкинлек бирүче яңа суыткычлар белән тәэмин ителгән. Прививка кампаниясын бу атнада препарат кайтуга ук башлау күздә тотыла. Еще раз просьба сверить часы, посмотреть готовность. Зур хезмәт коллективларында халык саны буенча шартлар булган урыннарда прививка ясау оештырылды. Беренче чиратта предприятие хезмәткәрләренең үзләре өчен уңайлы булырга тиеш. Вакцинацияны меңләгән кеше эшләгән башка зур предприятиеләрдә, катыргы кәгазь комбинатында, Темпо, азык-төлек һәм төзелеш индустриясе компанияләрендә дә оештырырга ниятлиләр. Шул вакытта шәһәр поликлиникаларында да прививка ясау дәвам итә. Башта бөтен әзерлек эшләре башкарылды. Прививка сатучылар төркәлеп тора. Менә вакцина килүен көтәбез. Вакцинациягә язылучыларны чакырта башлыйбыз. Республика халкы турыдан-туры эфирда вакцина сатуга бәйле сорауларын бирде. Экспертлар тематик онлайн кабул итү үткәрде. Искәртеп узабыз. Хәзер татарстанлылар бушлай һәм ирекле рәвештә Спутник прививкасын ясата ала. Март башында республикага Эпивак корона дозасы кайтырга тиеш. Фарис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Мамадыш районында да ковидка каршы массакүләм вакцинация башланды. Прививканы теләгән һәркем ясата ала. Спутник V ампуласы 5 кешегә җитә. Исегезгә төшерәбез, Россия вакцинасы 2 фазада ясала. Беренчесен кадатканнан соң кабатаны 21 көннән соң салалар. Мамадыш районында күпме кеше прививка ясаткан һәм алар үзләрен ничек хис итә? Бу хакта алдагы язмада. Николай Захаров COVID-19-дан прививка ясатырга тормыш иптәше белән килгән. Ир-атка 72 яшь.
Өлкән яшьтә булуына карамастан, пандемия вакытында грипп та, ОРВИ да, коронавирус та аңа иярми. Моны ул һәр иртәне бер тырнак сарымсактан башлау белән бәйли. Спутник V препаратына да мөнәсәбәте уңай. Монда карадык та, анда главный врачның интервьюсы бар, шундан ул ясаткан, тем более аннары яшь бар бит инде, 72 яшь. Бу беренче очередь аннары кемнең яшь зурда беренчедән, икенчедән аннары кайбер авырулар, сахар. Шуның аркасында мин решился, потому что аны безгә ясатмыйбыз бит инде. Массакүләм вакцинаның беренче көнендә Мамадышта 5 кеше прививка ясатты. Барлык ләүшләрнең берсен генә кире бордылар. Анда үпкә ялкынсынуы ачыклана. Әмма бу кадрлар 2020 елның декабреннән. Ул вакытта Мамадыш районында гам-ковид-вак белән массакүләм вакциналаштыруга старт бирелде. Беренче кыюларга препаратның инде икенче финал дозасын куя башладылар. Хастахана балансында әлегә 140 дозага якын вакцина бар. Бернинди дә авыртулар юк, обычный прививка. Без инде прививкаларны ясарга ияләнелгән. Бу көндә теге грипп прививкасын да ясадык сентябрь-октябрь айларында. Һәм инде ул ясаларга тиеш тә бу көндә аннан кошып йөреп, яңадан авыру эләктереп, бу көндә без инде күреп торабыз, ничек авыр кешеләр ята, авыр яталар, үлүчеләр дә булды. Шуңа күрә дә инде мондый вариант булганда кеше өчен вакцинация кулланырга кирәк. Барса да әйбәт, барса да нормаль. Шуны да әйтергә кирәк. Вакцина ясатканчы терапевтка тикшерү узарга кирәк. Аннан соң участок табибы прививка ясатуга юллама бирә. Шулпан Әмири, Гөлинә Гыйльмуллина, Фаил Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Татарстан мусульманнары Диния нәзарәте Ислам беренче адымнар проектында катнашырга теләүчеләрне 7нче тапкыр укырга чакыра. Халык арасында шактый популярлык казанган әлеге курсларга язучылар намаз уку күнекмәләрен, ислам дине нигезләрен бушлай үзләштерә ала. Дәресләргә 50гә якын кеше язылган инде. Беренче дәрес 13 февральгә билгеләнгән. Ул Татарстан мөфтияте бинасында Габдулла Тукай урамындагы 38нче йортта үтәчәк. Ислам нигезләренә тәҗрибәле хәзрәтләр, волонтер яшьләр өйрәтә. Әлеге дәресләргә теләгән һәр кем йөри ала. Яшь буенча чикләүләр юк. Дәресләр һәр шимбә көнендә иртәнге 8дән көндезге 1гә кадәр Казанның Галиев мәчетендә узар дип көтелә. Белем бирү татар һәм рус телләрендә алып барыла. Укуларга 13 февральгә кадәр экранда күрсәтелгән телефон номеры аша язылырга мөмкин. Барлык санитар-эпидемиологик таләпләр дә исәпкә алына. Белем алучылар медицина битлекләреннән булырга тиеш. Татарстан китап нәшриятендә татар гаиләсе дип исемләнгән китап дөнья күрде. Әлеге басмада гаиләнең төп төшенчәләре, гореф-гадәтләре, йолалар турында бәян ителә. Тулырак алдагы язмада. Җир йөзендә кайбер мәгълүматлар белән караганда 2000гә якын төрле халык яши. Һәм һәрбер халыкның үзенең традицияләре, үзенең гореф-гадәтләре, йолалары бар. Татар халкында илкедән сакланып килгән гореф-гадәтләре, йолалары бар. Һәм алар күбесе дә гаилә белән бәйле. Менә бу китабыбызда безнең татар гаиләсе, аның гореф-гадәтләре дип атала. Бу китап фәнни тикшеренү материалларына таянып, әдәби тел белән язылган шундай презентацион китап булып тора. Гаилә эчендә балалар белән, әти-әниләр белән мөнәсәбәт турында. Йорт, татар йортлары, алардагы яшәү рәвеше һәм элеккедән сакланып килгән яшәү рәвешенә бәйле гореф-гадәтләр турында бара. Гаиләдә бит инде иң зур бәйрәм ул туй бәйрәме, никахлашу бәйрәме. Һәм менә шушы никах ничек уздырырга, әти-әни гомумән үз баласын ничек олы тормышка әзерләргә тиеш. Яшь гаилә барлыкка килгәчтен ям өстенә ям өстәп аның балалар туа. Һәм менә бу балага нинди исем кушарга, нинди мәгънәле исем табырга. Әти-әни белән бала мөнәсәбәтләре, тәрбияләү ысуллары, төрле буыннар, әби-бабайлар, әти-әниләр, балалар һәм алар арасында үзара мөнәсәбәт турында. Бу китап масса күләм мәгълүмат чаралары федераль грантына бастырылды. Бүген Россиянең халык артисты, профессор Нинель Юлтыеваның тууына 95 ел. Аның исеме республикабызда гына түгел, хореография сәнгатен яраткан чит төбәкләрдәге төрле буынга да яхшы таныш. Татар балет театрына нигез салуда һәм үстерүдә Казан мәдәният һәм сәнгать институтының хореография бүлегендә сәләтле белгечләрне тәрбияләүдә аның өлеше аеруча зур.
Нинель Юлтыева танылган башкорт язучысы һәм җәмәгать эшлеклесе Дауд Юлтыев гаиләсендә туган. Ленинград хореография училищесын тәмамлагач, Башкорт дәүләт опера һәм балет театрына соңрак 1946 елда Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрына эшкә чакырыла. Шунда ук ул төп партияларда. Нәҗип Җиһановның Зөһрә балетында Зөһрә, Борис Асафьевның Бахчисарай фонтанында Мария, Петр Чайковскийның Йоклый торган Гүзәл балетында Аврора, Аккош күле балетында Адетта һәм Адилия, Людвиг Минкусның Дон Кихотында Китри, Фәрит Яруллинның Шүрәле балетында Сөембикә партияларын башкара. Классик, милли, заманча спектакльләрдә башкарган партияларын санап та чыгып булмас иде хәтта. Балет тәнкыйтьчесе Владимир Горшков Нинель Юлтыева темпераментны классик грация белән оста туры китереп, сәхнәдә онытылып бии дип язган. Ул профессиональ осталыгы булган балет солисты гына түгел, ә биюче, актер да иде. Мен 1966 елда Нинель Юлтыева сәхнә эшчәнлеген туктата, тулысынча педагогик балетмейстер эшенә күчә. Театр солисты буларак хореографик номерларны һәм балетларны сәхнәләштерүдә беренче чыныгуны ала. Ленинград консерваториясының балетмейстер факультетын тәмамлагач, театрның баш балетмейстеры була. 70-нче елларда Казан мәдәният институтында хореография кафедрасын җитәкли. Милли балет труппасын җитәкләү өчен Мисыр Гарәп Республикасына чакыру ала. Аның укучылары халыкара балет конкурсларында уңышлы чыгыш ясады. 70 еллык гомеренең 55 елы хореографиягә багышланган. Алар Юлтыеваның балет биючесе, балетмейстер һәм педагог буларак иҗади эшчәнлеген берләштерде. Буларның барысы да бер кешедә Нинель Юлтыева исемендә чагылыш тапкан. Шулпан Әмири, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин, Шулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.